халкыма хас булган шундый төп, асыл үзенчәлек нәрсәдән гыйбарәт соң ул дигән сорауга җавабы нинди әле хәтерлисезме? Укымышлы, китаплы, язулы булу. Менә бу стендта как раз бу сүзләр күрсәтелгән. Китаплы булу, китаплы халык без. Һәм инде бу музейны оештырганда да без инде студентларыбызга, остазларыбызга мөрәҗәгать иткәч, экспонатлар нәрсә кем китерә ала дип, иң күп агыла торган әйбер әлбәттә китап булды. Шуңа күрә монда да экспонатлар арасында иң күп байлыгыбыз экспонат китап. Самарканд мәдрәсәсенең порталы һәм монда тачанка ясалган. Димәк, уже совет чоры, большевиклар чорында эшкәрт ясалган, реставрацияләнгән китап, бер шәкертнең китабы. Беренче бите Мохтасар аль-Кудури фикъ буенча төп дәреслек кулыннан язып чыккан. Менә бу безнең шулай шәкертләребездән табылган китап. Монда татарча белә торган ничәнче курслар бар? Барыгыз да 4нче курслармы? Сез 2нче, сез 3нче, 4нче. Менә шушындай татарча өйрәнеп беткән чыгарыш курслар алдыннан без Конгресстан 5 премия билгелибез елга. Шу премияларны бирү әйдәгез арадан сайлап алып, шуны кертәрсез. Конкурс нигезендә ярыймы? الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا. Бүгенге җыелышка без бик мөһим мәсьәләне чыгардык. Бу Татарстанның дин өлкәсе өчен белгечләр әзерләп торган уку йортларында татар телле белгечләрне әзерләү мәсьәләләренә багышланган. Конгресс ничә еллар эшләүдә бирде. Biz dini оешмалар белән инде шактый еллардан бирле бергә эшләрне алып барабыз. Бу татар дөньясының бөтенлеге турында сөйли торган әйбер. Дин оешмалары үз эшләре белән шөгыльләнә, милли оешмалар үз эшләре белән, ләкин безнең төп объектыбыз ул татар халкы, ансагын бергә. Шу әйберләрне искә алып, без менә Ислам институтына bir yıllık Respublika Yetkiliğinden sırap müracaat ettik. Hem bizden təqdimini kabul ettiler. İslam İnstitutunda Tatar Dili Kafedrası bulup geçtiğen bu kafedra bulduruldu. Bu elbette birinci yaşta Rafik Muhammed-Şerif'in rektörünün tilegi bilen, onun bizim tilegi birleşkendi. Bizim təqdimlerine ettik. Ecazanın tilegi olmasa Olay olmuşluğa gelip çıkmışsaydı. Birinci günlerine başlar, biz kadrlarını jiyu meselesinde de birleşip, ulaşıp işlerdik. Anlasın, tüp iş yönelişleri, bunlar bizim bilinç aralarda katlaşıp, tüp tırmıştan, Tatar'ın tırmışından yanında kaldırmaz için biz türlü bilinç aralarda da onlarını çakırıp, onlar bilen birge işlerine tırışabız. Bugünkü büronun tırışı, tüp ideyası şuşu, bir yıl içinde İslam İnstitutundagi Tatar Dili Kafedrası ne derecede bu muhitka tengerleştirgen, adaptatsiya etken, derslerinin ne derecede üstünlüğü, o şakirtlerinin şu telini ilgilenme alanlarını, tağın dersler gitmeyi ve şu turası yaşayacağıydı. Bizim bugünkü Uturuşta Tatarstan müftiyinin katnaşığı bizim için zor derece. Rahmet. Hazret bu şundan da bizim barımızda da kabul edilen iş, bu kongres kazanatı bu müftiyette de. Şimdi vakitte ben sizin inisiyatifi bilen Tatar dilinin mescitlerde, Cumhurbaşkanı namazlarında kullanma meselesini tertibimiz. Bu bizim Tatar dünyası için Соңғы yıllardагы зур яңалык, бик күңелле яңалык. Россия Ислам университеті да келуіңіз үшін рахмет. Мында менә кафедра берген проблема иде.
Аның яшып китүе менә бөтен дөнья конгрессы, татар конгрессы инициативасы белән бик мөһим. Ул хакта менә Рафила ханым махсус тукталыр әле безнең эшне оештырганлар хакында. Мин инде менә шушы Россия Ислам институтының ректоры буларак, беренче чиратта мөфтинең мәгариф эшләре буенча урынбасары буларак, менә мәгариф системасы хакында бер-ике сүз әйтеп китим, проблемалар хакында. Чөнки әлбәттә менә проблемалар җитәрлек. Менә безнең инде мәгариф, дини мәгариф системасының корышына килгәндә Татарстанда, әлбәттә беренче чиратта инде кайбер үзебезнең нәтиҗәләр хакында әйтеп китим. Ул да булса, бездә бүгенге көндә 9 урта дини белем бирү уку йорты эшләп килә. Һәм менә Россия Ислам институты инде 11 дип әйтергә була инде безнең Казан Ислам университеты бар, ул без бер бинада урнашкан, ул бер 10 уку йорты, шуларның берсе югары белем бирүче уку йорты һәм 9-ы урта дини белем бирүче уку йорты. Biz менә биредә инде дәүләт дипломы да бирәбез, һәм шул вакытта дин әһелләре дә әзерләйбез. Стандартлар буенча эшли, ул бик авыр. Мәдрәсә ректорлары менә Иләс хәзрәт биредә. Алар бик моңар инде бик зур энтузиазм белдермәделәр, чөнки стандарт белән эшләү ул бик зур таләпләр куя, укытучылар саны ягыннан, яңа фәннәр, әмма ләкин алар бөтенесе дә аңлап эшли башлады. Һәм инде аның нәтиҗәләре дә иншалла сакламый булыр дип уйлыйм. Менә бу безнең өчен, бу бөтен Россия өчен зур бер вакыйга булды. Хәзер без ул стандартларны менә декабрь аенда Совет по исламскому образованию бар безнең 35 уку йортын үз эченә алган, шуны җыелып бу стандартларны бөтен Россия күләмендә кабул итәбез һәм шулай без югары белем буенча да стандарт эшләдек. Татар теле проблемасы безнең менә инде мәгариф, дини мәгариф системасында татар телен укыту шулай ук җиңел проблема түгел. Менә бигрәк тә инде без үзебезнең уку йорты мисалында әйтә алам. Безнең бит инде менә дини мәгариф системасына укырга килгән кешеләрнең мотивациялары бик үзенчәлекле. Алар инде без беренче чиратта ислам дини нигезләрен тирәнтен өйрәнергә тиеш, без гарәп телен өйрәнергә тиеш дип киләләр. Һәм шуңа күрә менә иң теге ислам яңарышының иң тискәре күренешләреннән берсе булды инде ул. Менә 25 ел ислам яңарышы дип барабыз. Бүгенге көндә менә дини һәм дөньяви милләттә безнең дини һәм дөньяви яктан шактый нык аерылу булды. Революция кадәр инде дин белән милләт үрелеп барган булса, бездә ул хәзер инде менә мөселман яшьләре үзгәлек, үзенчә, аларның мотивацияләре бер, аларга милләт һәм татар теле инде ул аны мәктәп бетергән булса белә инде, белмәсә ул аны артык аңар өйрәнү кирәк дип санамый. Менә шул. Һәм шуңа күрә дә инде менә бүгенге көндә мәсәлән менә Рафила Марисовна сөйләде аны. Бүгенге көндә инде менә татар теле кирәк дип ашкынып татар телен өйрәнәбез дип торучылар юк. Чөнки аларның менә инде ул бәлки гаилә тәрбияседер, бәлки җәмгыятьтә шулайдыр. Ул ситуация үзгәрергә тиеш. Чөнки менә безнең татар милләтендә ул дингә мөнәсәбәт тискәре дә түгел, әмма ләкин ул менә бүленгән. Монсы менә мөселманнар, монсы дөньяви, менә шул бергә кушылса, ул безгә дә милләт җанлы дин өлкәсендә эшләүче яшьләрне әзерләү җиңелрәк булыр иде. Бүген менә кызганычка каршы шул проблема белән без бик еш очрашабыз. Мотивация. Монда ул Риога килгән икән, ул инде монда мин татар теле өйрәтерләр дип килми. Biz инде әлбәттә аңлатабыз. Мәсәлән, алар әзрәк 3-4 курска җиткәч, бар программалый практика уза башлагач, татар теле белмәгән имам ул беркемгә дә кирәкми. Беркемгә дә кирәкми. Бигрәк тә башка төбәкләрдә. Татарстанда да шулай. Менә безнең инде катнаш гаиләләрдән бар инде ул яртылаш урыс, яртылаш татар, татарча белмиләр. Бер дигән егетләр бетереп чыкты, хәтта Казанда да бер мәчеткә урнаштырып булмый. Чөнки татарча натур итеп дуга белмәй, укый белмәй, кемгә кирәк инде? Бер мәчет алмый. Ул мәчеткә алсалар, ул матур итеп татарча дуга кылмаса, ул мәчеткә садака бирми башлыйлар.
Аларның садакалары кимишен ки кеше кергәч, ул садака салгач аңар матур итеп, йөрәгенә үтеп кирерлек итеп дуа кылырга кирәк татарча. Менә иң мөһиме шуңа күрә ул татарларда бит теге матур Коръән укуда түгел бит ул мәҗлесләрдә матур итеп кешенең күңеленә үтеп кирерлек итеп улар аңлый торган татар телендә дуа кылу. Ул булмаса, ул иман беркемгә дә кирәкми. Аны аңлый башлыйлар, инде ул менә шул килеп терәлгәч кенә, эш эзли башлагач. Менә шу ширкәттә әлбәттә без инде һәр алып барабыз. Татар әдәбиятын укыту программасының стандартлары кирәк биргән. Бу уен эш түгел. Әгәр шушындый иттереп укып авылга кайта икән имам, ул мәктәптә дә эш таба, татар әдәбияты укытучысы була ала ул. Узайтылган көн группасы җитәкчесе, тәрбияче була ала ул. Карагыз, күз алдына китерегез. Мәхәлләдә югары белемле имам кайткан, ул укытучы да. Ул беренчедән тулы күләмдә эш таба үзенә. Балалар бакчасында таба эшне, мәктәптә таба ул эшне. Һәм ул мәктәптә бакчада эшләсә дә, балаларга киң кырлы белем бирә. Бер яклы гына түгел. Кемгәдер өстәп җыр дәресен алып баралар, кемгәдер физкультура дәресен алып бара дип язып чыгарсалар, сез аларга квалификация бирәсезме? Диплом баясалар да. Рязанович, безнең бар бит менә теология, белгечлеге, без дәүләт дипломы бирәбез, безнең бакалавр, магистрлар бар. Мәктәптә дин нигезләре бар, аны укытырга мөмкин. Безнең бар лингвистика, гарәп, инглиз теле. Безнең берничә мәктәптә эшләүчеләр бар инде, алар файдаланырга мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә безнең имам эшли икән, без аны читтән торып лингвистика бетерсә, ул мәктәптә укыта ала шулай итеп. Менә шул бәлки мәгариф министрлыгы белән моны тыгызрак элемтәгә кертмә, ул мәсьәлә менә безнең булган белгечлекләрне дә мәктәпкә эшкә урнаштыру мөмкинлеге нигездә бар инде.